Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карыйсыз. 2020 ел илебездә тарихи даталарга бай булачак. Шуларның иң әһәмиятлесе ул бөек җиңүнең 75 еллыгы. Республикабызда әлеге дата уңаеннан бик матур чараларның берсе ул икенче халыкара җәлил укулары әдәби конкурсы. Хәзер инде бу конкурсның 3 этабы узды. Ул ничек бара? Һәм алга таба конкурста катнашучыларны тагын нинди сынаулар көтә? Бу хакта сөйләшү өчен без Җәлил укулары әдәби бәйгесенең оештыру комитеты җитәкчесе Алмаз Нургалиевны чакырдык. Исәнмесез, Алмаз? Хәерле көннәр, Хәнҗә. Менә мин әйтеп үттем, инде конкурсның 3нче этабы төгәлләнде дип. 4нче этапка кемнәр чыкканлыгы хакында без инде үзебезнең сайтыбызга урнаштырдык. Инде алга таба кемнәр катнашачагы билгеле. Гомумән конкурс үзе ничек бара? Нинди эшләр башкарылды? Шулар хакында сөйләп китегез әле башта. Энҗе башыннан сөйләп китәс килә инде әлеге бәйге турында. Бәйгегә инде безнең старт бирелгән 1 октябрьдә 2019 елда. Беренчедән әйтеп узасым килә, безнең һәрбер илебезнең инде һәрбер регион җитәкчесенә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәйхразиев Васил Гаяз улы исеме белән хат җибәрелде. Һәм дә инде менә шуның нәтиҗәсе буларак, әгәр дә инде узган елны безнең 11 регион катнашкан булса, әлеге конкурста 11 регионнан катнашучылар булса, быел инде әлеге сан 21. Ике тапкыр артты дигән. Ике тапкыр артты дип әйтергә мөмкин. Быел да узган елда сыман әлеге шарага игътибар зур. Бу инде җитәкчелек ягыннан булса да инде һәм дә инде катнашучылар ягыннан да. Ләкин инде катнашучылар ягыннан дигәндә, әгәр дә теге елны безнең шул 4000 тирәсе сан булса, катнашучыларның быел инде әлеге сан 6000. Алар да арткан. Алар да артты. Һәм дә инде бу елны безнең үзгәрешләр дә бик күп әлеге бәйге буенча. Беренчедән инде ул без зоналар барлыкка китердек. Ягъни безнең 12 зона барлыкка китердек. Бу 6 зона безнең Татарстан районнарында булса, әлеге районнарда төрле күрше тирәдәге районнар килеп чыгыш ясасалар. Шулай ук безнең регионнарда да шундый 6 зона барлыкка китерелде. Әлеге зоналар инде ул безнең әгәр дә без Татарстан районнарын карыйбыз икән, ул Бөгелмә, Тукай, Алексеевск, Тәтеш, Кукмара районнары һәм дә инде Казанны без 2 өлешкә бүлдек. 2 зонага бүлдек. Һәм дә инде менә регионнар инде ул безнең Чиләбе, Оренбург, Башкортстан, Ульяновск һәм Киров өлкәләре. Менә машу зоналарның үткәрүнең сәбәпләре дә инде аның максаты дөресрәге катнашучыларны таныштыру бер-берсе белән. Һәм дә әзерләүчеләргә башка чыгыш ясаучыларны да күрергә мөмкинлек тудыру. Әзерләүчеләргә түгел, әлеге күпмедер күләмдә мастер-класс һәм бер-берсеннән өйрәнү тәҗрибәсе дә булачак. Нәкъ менә бер-берсен күреп аңласыннар иде. Ничек итеп эшләргә мөмкин? Үзләренең бәлки ниндидер минусларын күрләр, бәлки өстен якларын күрләр. Теге елда бу мөмкинлекләр юк иде. Инде һәрберсе интернет аркылы гына видеоларын җибәргәч, алар кемнәр чыгыш ясаган, ничек ясаган, бу әйберне күреп булмады. Шулай ук бәйгенең мөхитен тойырга мөмкинлек тудыру һәм шараны халык арасында җәелдерү. Менә бәйге бары бер төрле җирләрдә булгач, халык күбрәк ишетте әлеге бәйге турында. Һәм дә инде кызыксыну да күбрәк булды. Менә шул интернетка Җәлил укулары дип кирип кенә карасаң да, анда менә кайсы гына районда, кайсы гына авылда булмаган әлеге бәйге. Бу шуннан да сөендерә торган әйбер һәм безнең дөрес юнәлеш алганны күрсәтә торган нәрсә иде. Инде менә зоналарга килгәндә әйтеп китәсем килә бик зур рәхмәтләрне үзебезнең конгресс исеменнән дә инде шәхсән үземнең исемемнән дә Татарстан районнары бик матур итеп үткәреп җибәрделәр һәм аеруча игътибарга лаеклы менә бу безнең Чиләбе зонасы, Оренбург зонасы һәм дә Киров зонасы. Әлеге зоналарда һәрбер балага игътибар ясаганнар. Монда инде җиңүчеләргә түгел, һәрбер балага, мәсәлән, шул Киров өлкәсен алабыз икән, бөтен балаларны җыеп, инде читтән килгән балаларны җыеп, төрле үзенә күрә экскурсиялар эшләп, әлеге җирлектә кичкенә генә бүләкләр тапшырып җибәрделәр. Игътибар һәм балалар өчен бәйрәм. Бу шуннан да яңа ел алды булды. Бу шуннан да бер кыш бабай бүләге дип әйтергә мөмкин инде машы ниләр. Балалар күңелендә истә кала торган. Ул чынлап та шулай булырга тиеш мондый конкурслар. Аннан соң үзгәрешләргә килгәндә инде
бәйгенең эчке өлешендә дә үзгәрешләр булды. Эчке өлешләр дип әйтү инде ул нәкъ номинациялар буенча. Безнең барлыкка китерелде фронтовик язучылар номинациясе. Монда урысча сөйләргә мөмкин инде һәм дә татарча. Ләкин төп аермасы буларак әлеге номинацияларның үзеңнең якташың булырга тиеш. Кем кайсы бала кайсы якта туып үскән, шул якта чыккан, шул якта туып үскән шагыйрьнең әсәрен сөйләргә тиеш иде. Менә бу ни өчен эшләнде, моны инде һәрбер кеше дә аңлыйдыр. Үзеңнең ягыңның шәхесе аркылы син тарихыңны өйрәнергә тиеш буласың. Һәм дә шушы шәхесләрне таныту, киредән искә алу һәм дә инде дөньяга чыгару. Менә аның төп нөсхәсе. Без үзебезнең шәхесләрне белергә тиеш. Үзебезнекләрне дә һәм дә башкаларны да. Алмаз, монда бит әле тагын шул үзенчәлеге бар. Инде 3нче этаптан 4нче этапка узган катнашучылар исемлеген караганда, менә анда 65 бала име, анда бит башка милләт балалары да бар. Демәк, бу конкурс башка милләт балаларын да үзенә җәлеп итә дигән сүз. Аллага шөкер, бу чыннан да шулай. Монда урыс баласымы, анда Азәрбайҗан баласымы, төрек баласымы, бу тигелне да без игътибар иттек бу нәрсәгә. Әйтергә мөмкин, монда бит безнең чит телдәге номинациялар да бар. Шуңа кызыгып килгәннәр дип әйтергә мөмкин. Ләкин алар татарча сөйләүчеләр дә булды, чит милләт балаларының инде. Урыс муланда, Грузия егете безнең татарча сөйләде әле хәтеремдә. Нинди генә балалар булмады. Шуннан да бу бик сөенечле хәл. Тагын бер тапкыр әйтәсе килә, әлеге чараның кирәк икәнен аңлый башлыйсың. Алмаз, менә шушы урында әйдәгез без тамашачыларга шушы конкурстан кайбер балаларның шигырь сөйләвен бер үзүк итеп күрсәтеп китик. Аны дәвам итәбез. Янды иртән алада, яз исе белән тулы сестра керде, кояшның беренче нуры булып. Улында аны суланган мимоз букетлары, елмаеп карый аңарга алар егетләре. Яз килде, диде шаян кыз. Бу сезгә яздан бүләк. Үз тургай сайрый һавада, сезгә нык саулык теләп. Әнвәр Давыдов, Шырлар чатында, поэмадан үзек. Беләсеңме? Тормыш ул нәрсә? Беләсеңме? Бәхет ул нәрсә? Без барабыз икәү янәшә. Безне күпме яңа юл дәшә. Урманда чык, далада рәшә. Иярченнәр күктә серләшә. Юлга белән юлга берләшә. Ил өстенә госуар нур чәчә. Илләр шатланша, гөрләшә. Шулай атла, шулай мең яшә. Нуряла мору колыбельная, балю, балю, балина, сустанет спалина, пиги алга улицы, да хоть смерть ветизу, тю, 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 чи, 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 тю-тю-тю-тю-тютюшка, Лелинда и тутушка, карман тонет сетиму, карман кулать удому, тю, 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 тю. Алар жинап аналарына, балаларны кырга кудылар. Казыттылар шыкыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Ә аннан соң шыкыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны, зур борынлы, ямьсез бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар. Балалар күп ничек үкси яшен түкте, ярсып җир ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын. Соңгы кабат кысып, суырып. Авыл яна, шәфәк нуры булып, уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерләнгән илнең тупсасында, ауна
уйланып ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала елый, капшый аның сулган күкрәген. Ютып сура, туктап, карап тора, үксеп уа оннан күзләрен. Бала жүзі кача батышка, истерелә ваты көймәсе, куан ортан ягырә булып, она кана. Бала күз яшы. Ond ittim. Canını kızganmazka. Soklar için halkın ilimli. Yüzev bulsa ömrün, sen varsın da şuşu yolga birmesiydin mi? Yo'q. Qayg'urma do'st. Bizning g'umir il g'umrining tik bir shotqisi. Biz sunsak da bizning quyuqdan orta bori onun yoqtisi. Nige ming'a turma kabar bo'ldi? Ник qonida yıkılar o'rnimni? Jirni ele ortiq siygan uchun жылысынан мәхрүм булдыммы? Мин яшәргә телим. Йөрер өчен илгә сугы йөрәк тибеше. Үлгәндә дә әйтә алсам иде. Үлдем диеп туган ил өчен. Алмаз, менә без үзекне карап киттек, әйме. Әлбәттә, ул узган ел, мәсәлән, Җәлил шигырьләре буенча оештырылгач, анда инде шигырьләрне табуы җиңелрәк. Инде менә үз төбәгендә, үз ягында туган фронтовикларның әсәрләрен өйрәнергә дигәч, аларны бит әле кемнәрдер онытыла башлаган, кемнәрнеңдер әсәрләрен табуы читен. Ни дәрәҗәдә регионнар үзләре төбәгендә яшәгән фронтовик язучыларны барлаганнар? Менә авыр дигәннән инде шундый бер әйтеп китәсем килә. Бүгенге көндә безнең интернет сайты һәрбер йортта бардыр. Һәрбер авылның һәрбер йортында. Әгәр дә шул интернетка кирип китсәң, бөтен мәгълүмат бар. Әлеге фронтовик язучылар турында да, аларның биографиясы да, һәм дә нинди әсәрләре дә бастырылган. Монда мин бер нинди авырлыкта күрмим. Эзләнергә генә Эзләнергә кирәк, иренмеш эзләнергә кирәк. Инде шуннан да шундый бик кызыклы бер дип әйтер идем. Югыйсә Татарстан бит инде бай, безнең төрле язучыларга, ягъни татар фронтовиклары, татар язучылары, алар Татарстанда туган сыман. Ләкин иң күп чыгыш ясаучылар әлеге номинациядә, фронтовиклар номинациясында булды Чиләбе өлкәсендә. Хәтерем ялгышмаса, анда 3 фронтовик язучының үзләренең якташлары 3 фронтовик язучының әсәрләрен укыдылар балалар, сөйләделәр, катнашучылар инде. Самараны да әйтеп китәсем килә. Алар да бик матур чыгышлар ясадылар. Сүздә анда булды безнең Татарстан Республикасы буенча да районнар, мәсәлән, Актаныш, шушы ук Азнакай бик матур чыгышлар булды. Әтнә һәм дә Арчалар бик матур чыгышлар ясадылар. Эзләгәннәр, тапканнар. Эзләгәннәр, әле анда кайбер менә һаманда истә тора, минем бер катнашучының чыгышы, үземнең авылдашым, күршем дип сөйләп китте ул. Чыннан да бу күңелле хәл. Үзеңнең күршеңнең шундый шәхес икәнен белеп, тоеп яшау, ул һәм башкаларга җитә. Бик матур күренеш. Искә алып китәсе килә машы регионнарның конгресс җитәкчеләре, татар иҗтимагый оешмаларының җитәкчеләрен әйтеп китәсе килә. Алар чыннан да игътибарлы. Аларның нәкъ менә игътибарлылыгы менә шушы нәтиҗәгә китергәндер дә. Менә шул әгәр дә инде без Чиләбе өлкәсен алабыз икән, ул инде безнең Колесникова Лена Рафик кызы, Оренбургны алабыз икән, ул безнең Дәүләтов Илдус Яткар, ул һәм дә инде менә Киров егете дип әйтсәк тә булай, Нургалиев Равил Рамил улы. Алар менә һәр вакытта да аралашып, шушы эшләргә ярдәм итеп тора торган кешеләр, нәкъ менә шәхесләр. Алмаз, менә ничек кенә булмасын, ул конкурс барбер конкурс инде бит. Анда һәрбер кеше җиңәрмен дип өмет итеп катнаша. Һәрбер кешенең әлбәттә җиңүчеләр рәтендә буласы килә. Ләкин конкурс булгач, анда ниндидер җитешсез
кемшерлекләр, анда ниндидер проблемалар барлыкка килә. Кемнәрдер бик тырышып өйрәнгән булса да, алар ничектер сәхнәдә чыгыш ясаганда жюри күңеленә барып җитәрлек итеп сөйли алмый. Гомумән, ул конкурсның шулкадәр күп четерекле яклары һәм менә шушы җәлил укулары конкурсы вакытында иң еш очрый торган ниндидер проблема дип әйтүдә дөрес булмас инде. Менә бу катлаулырак мәсьәләләр, алар нәрсә? Жюри очраша торган катлаулы мәсьәләләр. Шуннан да мен сезнең сүзгә кушылып әйтәсе килгән бер конкурстан бер кеше рәхмәтле булып китәдер, инде рәхмәт әйтеп китәдер, ул да булса беренче урын алган кеше. Инде нәкъ шушы көннәрдә ниндидер этап узып китеп, билгеләр чыгарылган көннәрдә шалтыратулар бик күп була, сораулар бик кызык. Кызык дигәнем инде нигә шушы бала узмады? Ничек дип җавап бирәсең? Жюри сайлаган бит инде. Башкалар яхшырак булган өчен бит инде анысы аңлашыла, ләкин мен нәрсә дип җавап бирергә ул чиракта? Проблема дип әйтү дә дөрес түгелдер бу чиракта. Безнең бүгенге көндә бик еш яңгырый торган шигырьләр бар. Җәлил шигырьләре сүздә алар популяр шигырьләр һәм дә инде алар бәлки отышлырак та. Ул кешеләр өчен бәлки сайлаган егет кызлар өчен алар отышлырак сыманда тоелгандыр. Ләкин менә Җәлилнең сугыш шигырьләре генә дә 90-100дән артык. Мин гомумән әйтәм инде, теге пленда утырган өлеше дип әйтмим, гомумән ул 90-100 100 булырга мөмкин. Гомумән бит алар бик күп. Җәлил 13 яшендә яза башлаган. Шуңа күрә һәм дә инде фронтовикларга килгәндә дә, мәсәлән, шагыйрьләребез бик күп. Әйттем бит, ул 100дән артык. Безнең һәрбер районда диярлек үзебезнең шагыйребез, язучыбыз бар. Ул регионнарга тукталсам да, алар бик күп. Казакъстанны алыйк, Чиләбе, Оренбург, Ульяновск. Алар бик күп. Ягъни монда эзләнә башласаң, нәкъ әлеге конкурс ниндидер сәнгать конкурсына булып калмасын инде, сәнгатьле сөйләү конкурсына булып калмасын инде. Әлеге конкурс менә ниндидер ачышлар кертсен иде. Ачышлар, искә алулар, игътибар конкурсы да була күрсен иде. Игътибар конкурсы дигәннән менә әйтеп киттек инде хатлар буенча. Безнең быелны Тыва республикасында бик матур иттереп, инде дәүләт күләмендә бик зургына иттереп уздырып җибәрделәр әлеге бәйгенең икенче этабын. Монда Җәлил шигырьләрен Тыва теленә әйләндереп, әлемә бу яңа эшләнгән эшләр дип әйтергә мөмкин. Яңа тәрҗемәләр. Әлеге шушы тәрҗемәләр белән балалар чыгыш ясадылар. Менә бу күренеш нәкъ менә әлеге бәйгенең нәтиҗәсе дип тә әйтсәм дөрес буладыр. Һәм бу шуннан да бик тә сөенечле бер. Инде проблемаларга кире кайтсак, шул ук кабатлануларга, менә безнең бүреләр шигыре бик нык популяр. Яшь ана бәйрәме, Кызыл ромашка. Һәм тама 1-2-3 шигырь алар бик еш кабатланалар. Менә күбрәк изләнүләр булсын иде. Сәнгать бәйгесе ул шундый нәрсә. Менә мәсәлән чаңгы ярышы булса, кем беренче лентаны өзде, шул җиңде. Сәнгать бәйгесендә ул нәкъ менә машы репертуарны дөрес сайлау да ул бик зур роль уйный. Менә шул репертуар сайлау дигәннән дә безнең кичкенә балалар мин әле аңлыйм, кайбер балалар 12 яшь, монда 11 яшьлек балалар аңларга мөмкиннәр бүреләрне. Була ул андый хәл, ләкин бөтенсә түгел. Ләкин вахшат яки анда бүреләрне 5 яшьлек бала сөйли башлый. Ул инде дөрес түгелдер дип әйтәсем килми. Ләкин килеше бетмидер. Безнең Җәлил бит ул балалар нәшриятының журналының җитәкчесе булган кеше. Шуңа күрә аның булмауы мөмкин түгел балалар шигырьләре. Әлбәттә, бу хакта бит Әсгар Абышакиров та әйтеп үткән иде. Узган елгы бәйгедән соң да балаларның яшенә туры килә торган, балалар аңлап сөйли торган шигырьләрне күбрәк сайларга тырышсыннар өлкәннәр дип. Шуңа күрә менә бүген кабат бу әйберне искәртеп үтү, ул киләсе елга узачак конкурслар вакытында исәпкә алыныр дип уйлыйбыз. Гомумән бу конкурс елдан-ел камилләшә барып, ул гомумән тәҗрибә туплау мәйданы шикелле дә булып тора бит әле, олмас, ул ягы да бар. Инде менә хәзер 3нче этапны узып киттеләр, 4нче этапта безнең катнашучылар нәрсә эшләячәк? Гомумән бу конкурс алга таба ничек дәвам итәчәк? Менә камилләшү дигән сүзне әйтеп киттегез, шуннан да камилләшү бик нык сизелә. Шундый нәрсәләр бар. Безнең теге елны урын алган балалар, төшеп калучы балалар да булды. Менә ул нәкъ әлеге камилләшү көчлерәк чыгышларның артуы нәтиҗәседер.
Инде безнең 4нче этапка килгәндә, ул инде безнең финал дип әйтик, соңгы тур, соңгы этап һәм дә гала концерт. Бу чаралар инде безнең булачак 17 февральдә. 17 февральдә бу безнең финал өлеше бәйгенең. Ул булачак безнең язучылар берлегендә. Һәм менә шу бәйгедән соң әле безнең теләк, безнең планда чакыру әлеге фронтовик язучыларның дәвамчыларын, кызуларын, алар белән мәшһүр балаларны күрештүрү, шу катнашучыларны күрештүрү, очрашулар оештыру, аралаштыру, алар үзләренә тагында күбрәк илһам алып кайтып китеп, тагында матуррак чыгышлар әзерләсен өчен һәм дә чыгыш ясасыннар өчен. Йомгаклау концертына килгәндә, һәрберегез дә беләсездер, яңалыкларда күргәнсездер, менә Сәйдәш мәдәният йортында безнең яңа гына ремонт булып узды. Казаныбызда тагын бер бик матур, бик гүзәл бина ачылды, мәдәният йорты ачылды. Менә нәкъ шунда узачак безнең әлеге йомгаклау концерты, бу безнең 18 сәгать 6-да. Монда инде җиңүчеләр игълан ителәчәк. Монда җиңүчеләр дә игълан ителәчәк һәм матур концерт. Әлбәттә инде безнең инде котлау кичәсе генә иттереп калдырмыйча, ниндидер мәшһүр үзебезнең чыгыш ясаучылар белән һәм дә инде башка мәдәният хезмәткәрләре ярдәмендә матур гына бер кичә оештыру иде теләк. Һәм дә инде барысында бөтен шигырь яратучыларны көтеп калабыз әлеге бәйрәмдә. Без инде барлык катнашучыларга да уңышлар теләп калабыз, бит. Бу конкурста җиңмәүчеләргә тагын да күбрәк уңышлар телибез. Аларга әле киләсе елларда катнашу мөмкинлеге булачак һәм менә мондый шигырь бәйрәме, менә мондый матур чара ул гомерле булсын иде. Һәм әлбәттә күбрәк язучыларыбызны, күбрәк шагыйрьләребезне искә алып, аларның әсәрләрен өйрәнеп, балалар күңелләренә сеңдереп үссеннәр иде дигән теләктә без сезнең белән саулашабыз. Әңгәмәдә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген без 2нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе хакында сөйләштек. Әңгәмәдә катнашучы ул әлеге бәйгене оештыру комитеты җитәкчесе Алмаз Нургалиев иде. Әңгәмәне Әнҗи Шәһәддинова алып барды. Барлык балаларга да зур уңышлар теләп, тапшыруыбызны тәмамлыйбыз һәм сезнең белән саубуллашабыз.